Иштуга бик не эйбет матур сөздерин тыңлап, мен анда сеткадан кәрәп кабул итәм, шул хәтле мактаулар белән күккә күтәрелеп китмәм инде, ләкин яхшы сүзләрен ишетү бик күңелле. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Хәзер сәхнәгә чакыратылган җырчыбыз, яшь җырчы. Ул безнең инҗе бөртекләр фестивалендә гран-при алган кыз. Виолетта Валишина, алар килгәннәр иде Оренбург өлкәсеннән. Бер жылны без Россия күләмендә үткәрдек. Һәм язмыш шулай булды, хәзер Виолетта Мәскәүдә яши. Аның әнисе Зәйтүнә ханым белән без бәйләнештә торабыз. Һәм Виолеттага багышлап мин Оренбург далалары, ана күңеле балада, бала күңеле далада дигән әйтемнәр белән бер җыр язган идем. Һәм Наилә Фатихова ул җырга музыка язды. Хәзер Виолетта Валишина шул җырны җырлаячак. Виолетта. Ижади уңышлар, шулай бер матур яш булып калыгыз. Без сезне бик яратабыз. Сүзімді тұрлап, келген үшін рәхмет, береке баласын қалдырып келген рәхмет түсіне.
бәйрәм-бәйрәм.